Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле тамашачылар! Эфирда Бәхет тәме тапшыруы. Безнең бүгенге тапшыруыбызның кунаклары Хамматовлар гаиләсе, Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәтенең дәгъват бүлеге башлыгы Линар хәзрәт Хамматов һәм аның хәләл җефете, безнең коллегабыз, Хозур ТВ телеканалының алып баручысы Айгөл Хамматова. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле кунаклар! Вәләйкүм сәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле кунакларыбыз, Хамматовлар гаиләсе, безнең бүгенге тапшыруыбыз Изге Рамазан ае һәм аның кыйммәтләре турында булыр. Һәм мөмкин булса, гаилә башлыгы Ленар хәзрәт, сездән башлап җибәрик. Беренче сорау ул шундый булыр, гаиләгезгә, Ленар, ничә яшь һәм быелгы Рамазан ае Айгөл белән бергә уздыра торган инде ничәнче Изге Рамазан ае исәпләнә икән? Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Әгәр дә 2000 нче елдан алып санасак, 2000 нче ел керми, чөнки безнең Рамазаннан соң үтте. Менә 26 нчы елда 5 нче Рамазан туры килә, иншалла. Дөрес әйттем микән? Дөрес. Төп дөрес. Айгөл, без синең белән һәрвакыт элемтәдә. Хозур телеканалындагы тапшыруларны бергә әзерлибез, алып барасың. Һәм бүген инде сиңа сорау шундыйрак. Ә бүген гаилә учагын саклаучы кеше буларак синең фикереңне ишетәсебез килә. Сездә изге Рамазан ае ничек уза? Бөтен серләрне ачып бетерергә туры килә бугай инде. Төрле вакытта төрлечә. Әйтеп киткәнегезчә, Ленар дәгъват бүлегендә эшли, шуңа күрә аның эше еш кына төрле җирләргә баруны, чыгып китеп йөрүне таләп итә торган, төрле җирләргә чакыралар, ифтарларга булсын, гади очрашулар булсын, еш була инде андый китеп йөрүләре. Инде Рамазан аенда да булмый түгел, ифтарларга еш чакыралар аны. Әгәр дә андый очрашулары, чакырылган урыннар булса, әлбәттә, безнең ифтарлар аерым уза, сәхәрләр һәрвакытта да бергә уза. Рамазан аенда без эшлибез, Эшебез тагын да арта андый вакытта. Рамазан ае инде безнең өчен гыйбадәт ае гына түгел, ә икеләтелгән эш ае, икеләтелгән гыйбадәт аена әйләнә. Күп сорауларга җавап бирәбез, күп кешеләр белән очрашабыз, шуңа күрә бу безнең өчен бик җаваплы ай булып тора. Дөрес әйтәмме? Хәләл җефетемең бөтен сүзләре дә хак дип әйтсәң була инде. Аңлашылды. Тапшыруыбызның төп өлешендә Линар, Айгөл, без сезнең гаиләдә ураза тоту, Рамазан ае ничек узганын тикшереп китәргә телибез. Һәм беренче сорау, Линар, сиңа, сезнең сәхәр өстәле нидән гыйбарәт, сөйләп китмәссеңме? Бисмилла. Безнең сәхәр өстәле белән ифтар өстәле бик нык аерыла. Инде безнең Мөмкин булса синнән сәхәр. Синнән Традиция, традиция буенча ифтар икесен дә хатын әзерли, икесен дә хәләл җефетем әзерли. Ләкин алар аерыла. Ни өчен? Чөнки ансы инде бәлки минем шәхси берәр төрле шундый ихтыяҗларымнандыр инде. Мин ифтарны чәй белән, су белән яратам, ә менә инде сәхәргә ашарга яратам. Шуңа күрә инде сәхәр өстәле безнең һәрвакыт мул. Мул була, хәләл җефетем иртәрәк торып, әзерли башларга мөмкин. Анда нинди генә ризыклар юк. Берәр көнне мөмкин булырга төрекнеке, бер көнне булырга мөмкин башка бер илнеке дә хәтта ки, һәрвакыт татарныкы гына түгел, ләкин һәрвакыт мул була. Һәм инде бигрәк тә үзем дә алдан әйтеп куям инде, безнең әбидән калган гадәт бар, җиләк-җимешләрне өстәлдә тоту һәрвакыт. Финик гына түгел, менә хөрмә генә түгел, ә менә изюм булсын, өрек булсын, башка төрле, чөнки алар көн дәвамында бик тә энергияне сакларга теге булышалар дип әйтик инде. Шуңа күрә сәхәр һәрвакыт ашау белән. Чөнки кемдер әйтә, мин иртә белән сәхәрдә бер әйбер дә ашый алмыйм дип әйтә. Һәм гадәттә чәй белән һәм башка әйбер белән генә тукланалар, ә ифтарда инде теге Берсе, беренче ризык, икенче ризык, өченче ризык, дүртенче ризыкны ашарга мөмкиннәр, кич беләнгә кадәр. Ләкин пәйгамбәребезнең э, хәдисе бар, сәхәр ашагыз, сәхәрдә бәрәкәт. Э, инде әгәр дә пәйгамбәребез ифтар турында түгел, сәхәр турында шулай дип әйткән икән, мин сәхәргә игътибарны күбрәк бирергә тырышам. Бу минем үземнең менә шушы дини яктан позициям, шуңа күрә әгәр дә ашыйсым килмәсә дә, мин аш та ашап куя алам, чөнки менә анда бәрәкәт булырга мөмкин дип. Менә шул ифсахарда. Һәм ул ифтарга кадәр җитәчәк, шуңа күрә ифтарда инде артык ашап та булмаска мөмкин. Ник? Чөнки аннан соң тагын да бер сәгать таравих бар, мәсәлән. Тулай торакта бергә торганда, Ленар, син сәхәр ашамыйча кергән чакларым да була, ди идең бугай. Хәзер Айгөл мондый эшләргә юл куймыйдыр инде. Хәләл җефетем барлыкка килгәч, тормыш үзгәрә дип әйтәләр бит инде. Рәхмәт. Рәхмәт җавабыгыз өчен. Айгөл, синең оста пешергәнеңне беләм, кулыңнан бар да килә. Ә сезнең ифтар өстәле нинди? Шул хакта сөйләп уз әле. Инде иптәшем әйтеп киткәнчә, безнең ифтар өстәле җиңел, җиңел ризыклар гына була гадәттә. Яшелчә салатлары, берәр ризык, аш нигездә шулпалы ризык итергә тырышам инде һәм су күп итеп. Өйләнешкән елны, аннан соңгы елларда әле бер-ике ел мин бик кысты идем инде. Итле ризык булсын, тамагың туярлык итеп аша, аша дип, ашамаганда үпкәли идем. Андый хәлләр булмады түгел, булды. Хәзер инде аңладым барысын да, шуңа күрә чәй, иң беренче чәй чыга, су чыга, аннан соң намазга, ахшам намазына, аннан соң җиңелчә генә ашап алып, инде тәравихка китә Ленар. Ә мин инде аннан соң кухня тирәсендә калып, нәрсә кала, шуны ашап йөри торганрак кеше. Ну, монда инде Шунысын да әйтергә кирәктер, ифтар төнендә су чыккач, ифтарны өйдә үткәрергә тырышам инде мин. Ленар Айгөл, татар халкыбызның шундый матур әйтеме бар, чакырган җиргә бар, куган җирдән кит, диләр. Әлбәттә, инде аңлашыла, икегезнең дә эшегез. Тик кенә утырып ашыкмагыз әлегә. Эшегез инде сезне өйдә генә утыра торган эшләр түгел, икегезнеке дә аңлыйбыз. Сезнең гаиләгездә бергә авыз ачу еш күренешме ул? Айгөл әйтеп узган иде, күбрәк чакыралар дип. Шул чакырган җиргә барырга туры киләме? Сезнең ничегрәк уза? Ленар, синнән башлыйк әле мөмкин булса. Чакырган җиргә барабыз, әйе, тырышабыз. Ләкин әгәр дә нәрсәдән чыгып әйтәм, менә өйдә үткәрергә тырышабыз дип, бүгенге көндә мәчетләрдә авыз ачу бик популяр. Кешеләр эштән туры мәчеткә генә бара, авызны шунда ача. Минем теге кредо дип әйтик инде, минем позиция, минем принцип, әгәр дә мине кая да булса чакырмаганнар икән, мин өйгә генә кайтам. Минем гадәтем, инде әйткәнемчә, бигрәк тә мин ашарга бик яратмагач ифтарда, кеше уйларга мөмкин теге ник ашамый икән дип, тәмле түгел микән дип, шуңа күрә чакырмасалар, мин чыннан да бармыйм. Теге чакырылган, чакырылмаган кунак татардан да начаррак дип әйткән кебек инде, мин йөрисем килми. Чөнки көн дәвамында хәләл җефетем дә уразада, көн ул ифтар әзерли икән, миңа да, үзенә дә, кем дә кем ураза тотучыны ашата, шуның кадәр савабын да ала дигән. Монда инде бик күп факторлар берләшә. Бигрәк тә Рамазанда, чыннан да, сәфәр бик күп. Болай да көндез дә каядыр барып кайтасың, кич белән дә. Инде пәйгамбәребез әйткән икән, Ураза тотучының ике шатлыгы бар дип. Беренчесе ифтар вакытында, икенчесе Аллаһ белән, иншалла, имә, аны күргәндә, аннан савапларын алганда. Менә бу беренче шатлык, беренче шатлык. Ни өчен әле ул гаиләдә булмасын? Әлбәттә. Әйе. Ә болай чакырсалар, иншалла. Ә Айгөл, синең ничегрәк ифтарларың уза? Син дә сөйләп кит әле. Йә иптәшем белән, әгәр дә инде ул берәр кая чакырулы булса, мин дус кызларым белән күрешергә бара алам, йә булмаса үзем өйгә берәр кешене чакырам. Әгәр дә инде алай да беркем белән дә күрешмәсәк, улыбыз белән икәү утырып ашыйбыз. Әйе, шулайрак уза. Ләкин әйтеп китәсе килгән әйбер сәхәр мәсьәләсе. Безнең сәхәрләр бергә узадан бигрәк, ул традиция үзенә күрә. Без әти-әниләр белән шалтыратышып сөйләшәбез ул вакытта. Һәр, һәр, һәр көн саен сәхәрдә без ике як әти-әнигә дә шалтыратып, бер-беребезне уятабыз беренчедән, видеодан шалтыратып. Һәм менә шулай өстәлнең түр башына телефонны утыртып куеп, шулай итеп видеодан сөйләшә-сөйләшә, өч гаилә бергәләп сәхәр ашыйбыз. Менә шундыйрак традиция бар. Бик матур гадәт. Рәхмәт җавабыгыз өчен. Ә, Ленар, Айгөл, хәзер сезнең белән бер уен уйнап алабыз. Кагыйдәсе мондый. Без сезгә тормыш иптәшегез турында сорау бирәчәкбез. Сез аңа дөрес иттереп җавап бирергә тырышачаксыз. Соңыннан дөрес җавапны тормыш иптәшегез үзе әйтәчәк. Сез гадел уенга әзерме, хөрмәтле кунаклар? Иншалла, алдан ук әйтеп куйыйм инде, хәзрәт булгач бит инде кисәтмичә дә булмый, әйме? Ике инде олы яшьтә кеше, пар, пар яшь бабай белән карчык. Карчыгы аш сала, бабай ипи кисә икән. Ипи кисә һәм ул менә шушы иң кырыйдагы каты өлеш бар бит, шуны бик каты яраткан булган икән бабай. 80 яшьлек бабай ипи кисә һәм 80 яшемә җитеп, Бер тапкыр булса да куып карыйм инде, инде гомер азагыдыр дип, хәләл җефетем, карт, карчыгым, бүген бу катысын үзем ашыйм әле, ди. Гомер буе яраттым шуны, ди, үзем ашыйм әле, ди. Карчыгы карап-карап тора да, И картым, ди, син аны миңа бирәсең нәрсә өчен? Чөнки ул тәмле, син яратасың дип бирдем, дип әйтә карчыгына. Һәм карчык әйтә инде, И картым, ди, дөресен әйткәндә, Мин йомшагын яратайм гомер буе. Ләкин менә син миңа биргәнгә күрә, сине үпкәләтмәс өчен мин гел ашыйм аны, дип әйтә, ди. Шул ягын Ачып бетермәс өчен булса да, теге дөрес әйтмәсәм дә, кайбер очракларда инде теге ие шулай дип әйтеп китәрсең. Ярый. Искиткеч тарих. Ленар, мөмкин булса синнән башлыйк. Хәләл җефетеңнең, Айгөлнең табынында гына була торган ризык, Ленар хәзрәт, ул нинди? Гадәттә, бөтен җирдә, менә хәзер ашларда да салатлар әзерли башладылар. Теге туй табыны кебек үткәрәләр инде. Без хәзрәтләр ашларда да әйтәбез, әзрәк кенә теге Таб гадиерәк итеп ясагыз дип инде. Ләкин менә хәләл җефетемдә генә мин күргәнем бар. Гади салатлар түгел. Мәсәлән, шул ук җәйге салат дип әйтәләр бит инде, летний салат. Минем хәләл җефетем ярата аларга орлыклар салырга. Төрле-төрле орлыклар. Мин инде уйлап куям, әйтәм, мин бу салатны гомердә күмердә күргән юк дип. Ә, ә юл гади салат икән, ул аңа менә шундый орлыклар салып, тминныкын да салырга мөмкин. Тагын нинди бежевый орлыклар анда бар име. Минем хәләл җефетем әйтә инде, син карап та тормыйсың, мин сиңа дару бирәм, син аны даже нәрсә икәнен дә сорамыйсың дип теге. Мин шуңа күп теге күрәм, сокланам, ашыйм, теге рәхмәтемне әйтәм. Менә ләкин менә ул салатлар башка җирдә андый салат күргән юк, чыннан да. Менә ул бит әйтте, хәләл җефетем, ифтарларны җиңел ясарга тырышабыз дип салатлар белән. Чыннан да менә салатлар аерым тема. Һәм бер караганда алар гади, ләкин ашаганнан соң тамагын туя. Һәм иң мөһиме, менә ит. Пәйгамбәребез дә теге күбләкмәгән ит име. Врачлар да әйтә, теге итне көн саен ашамагыз, ул йөрәкне катылата дип. Менә бу дин ягында да шулай, итне көн саен. Ә менә бу җиңел ризыклар, әгәр дә ул сиңа көч бирә икән, бәрәкәт бар икән, шул җитә. Менә иң, иң мөһиме салат, башка җирдә андый салатларны күргән юк. Хәзер җавап дөресме икәнен беләбез. Айгөл, җавап нинди? Дөресме? Әйе, дөрестер дип уйлыйм. Тагын нәрсәдер булса, Әйе, син ну, әйт. салатларны иә, гадәттә килгән кешеләр дә әйтәләр, әниләр бик яратып ашыйлар. Мин үләннәрне, төрле үләннәрне кушып, үлән салатлар ясарга яратам. Димәк, җавап дөрес булды. Әйе. Айгөл, хәзер сорау сиңа. Иреңнең иң яраткан ризыгы нинди? Ул яктан мин бик бәхетле хатын. Нәрсә пешерсәм дә, минем яраткан ризыгым дип ашый иптәшем. Шуңа күрә алай аерып әйтә алмыйм, мин моны яратмыйм, мин моны ашамыйм дип, алай иттереп пәнәләп утыра торган кеше түгел Ленар. Шуңа күрә нәрсә пешерсәм дә тәмле ди, нәрсә пешерсәм дә яратам ди. Ләкин Ясмык ашы пешергән көнне, чечевичный аш була инде ул, ясмык ашы, төрекләрнеке шикелле аз гына кызыл борыч салып пешерелгән ясмык ашы булса, ул көнне аеруча бәхетле күренә инде. Рәхмәт. Тулай торакта мине кыздырылган бәрәңгегә чакыра иде ул һәрвакыт. Хәзер аңа кыстырылган бәрәңге сирәкләгә, Ильяс. Искиткеч. Ленар, дөрес җавап шушы булдымы? Дөрес җавап шушы. Юкка гына әйтмәде кызыл борыч дип. Ачы ризыкларны шулай ук бик яратам, әйе. Әйе, ачы соуслар, ачы борычлар, андыйны яратам. Искиткеч. Ленар, киләсе сорау сиңа. Изге Рамазан аенда гына гаиләгездә бер-берегезгә бүләкләр бирү гадәте бармы? Юк, әйтмәс идем, андый гадәт бездә бар дип, чөнки Хәзрәт бөтен җирдә хәзрәттер инде, улыймы? Теге гади генә әйтеп җавап кайтара алмыйм. Менә Хәсән әл-Басри кешенең өч көне генә бар дип әйтә. Бүген, кичә, иртәгә. Кичә инде үткән, иртәгә әле җитәме, җитмиме билгесез. Синең бар бүген ди. Шуңа күрә инде мөмкинлек булса һәр көн саен Матур сүз дә булырга мөмкин ул. Чөнки көн саен матур сүз дә әйтеп торылмый, тормыш булгач. Ә, ниндидер бүләк тә булырга мөмкин, ниндидер каядыр бару булсын ул, тырышабыз ел әйләнәсендә ясарга. Чөнки ниндидер датага гына билгеләнгән горефләр, әгәр дә ул гыйбадәткә бәйле түгел икән, аны көн саен эшләсәң яки менә датага бәйләмичә эшләсәң, ул, минемчә, җиңелрәк һәм дөресрәктер. Бу инде минем теге коры фикер. Әлбәттә, бәлки кешеләр килешмәскә дә мөмкиннәр. Ләкин башка ягы бар. Әгәр дә Айгөлгә мондый сорау бирелмәсә, алдан әйтеп куям инде, Айгөл үзе Рамазанда менә башка кешеләргә бүләкләр ясарга ярата. Шул ягы бар инде. Безнең гаиләнең традициясе э, Рамазанда башкаларга бүләк ясау, чөнки э, Рамазанны ниндидер бер э, бәйрәм рухы белән үткәрү Ул, киресенчә, менә теге ураза тоту инде ул кемдер аны авыр әйбер дип кабул мөмкин, кемдер тагын нәрсә, менә шулай теге бүләкләр алгач, ниткәч, кеше ничектер онытылып, барыбер да уразасын тотып бетерә. Онытмаска кирәк, ураза ул теге шулай барыбер да гыйбадәт ае, уразасы да гыйбадәт, таравихи да гыйбадәт, шуңа күрә инде аның үзенең матур бер яклары бар. Бүләксез дә дип әйтик инде. Аерым, аерым бүләксез дә. Бәлки мин дөрес әйтмәгәнмендер, бәлки миңа Хәләҗевтен бүләкләр биргәндер бер ел элек, әле быел. Хәзер сорыйбыз, Ленар. Айгөл, бу чынлап та шулаймы? Беренче өйләнешкән елларда бүләкләр бирә идең инде, күп була иде. Рамазан аена аерым була иде. Ие, менә Ленар әйтеп киткәнчә, без башкаларга бирергә тырышабыз, чөнки диннән ерак булган кешеләргә дә Рамазанның матурлыгын күрсәтәсе килә. Алайса бездә э, җәмгыять шуны таләп итә бит инде, бәйрәмнәр, дөньяви бәйрәмнәр күп һәм дөньяви бәйрәмнәр белән котлау гадәте бар, андыйларга бүләкләр бирү бар. Ә без инде менә ул гадәтләр тән читтә торып, дини бәйрәмнәребезнең матурлыгын күрсәтәсе килә. Шуңа күрә әти-әниләр, якыннар турында гына сүз бармый, ә нәкъ менә диннән ерак булган кешеләргә Рамазан күчтәнәче дип биреп, әз булса да теге колакларына Рамазан сүзе керсен дигән ният белән шулай бүләкләр бирү, андый гадәт бар. Һәм ә болай Рамазан аенда да һәм ел әйләнәсе дә иптәшем һәрвакытта да чәчәкләр бүләк итә. Искиткеч. Ай гөл бит инде, шуңа күрә исеме әйтеп тора. Айны бүләк итә алмыйм. Ул башкаларга да кирәк. Әйе, Әлдермеш Тәлмәндәр спектаклендә шулай дип әйтелә бит теге. Ә инде гөлләр күп, шуңа күрә чәчәкләрдән бигрәк тере дип әйтик инде гөлләр. Хәтта ки менә безнең өйнең бер үзенчәлегедер. Без чәчәктән тыш гөл дә бүләк итәргә яратабыз, чөнки гөл озаграк тора дип әйтик инде. Әйе. Һәм хәзер үзем дә шулай дип сорыйм инде, миңа чәчәк букеты биргәнче, гөл сатып алып бир дип. Я булмаса, акчасын бир, үзем алам гөлен дип. Айгөл, хәзер киләсе сорау сиңа. Рамазан аенда гына тормыш иптәшеңнең сиңа күрсәтә торган игътибар билгесе нинди? Алай аерып әйтә торган ниндидер игътибар билгесе юк. Ул һәрвакыт игътибарлы, әйткәнемчә, чәчәкләр бүләк итә еш. Өйләнешкәнче үк мин аңа әйтеп куйдым, безнең өйдә ваза бар һәм ул ваза беркайчан да буш булырга тиеш түгел дип. Гөлләр шиңә тора, мин теге яңасын алып кайтып бирә торалар. Әгәр дә иптәшем озаграк алып кайтмыйча торса, мин Мин кайтканда анда инде чәчәк торачак. Әйе, чәчәк торачак һәм син миңа бүген чәчәк бүләк иттең дип әйтәм. Шуңа күрә Рамазан аена бәйле түгел, ә гомумән менә шундый игътибар билгесе бар. Искиткеч, искиткеч. Мин әле хәтерлим, э, ифтар вакытында Ленарга берничә мәртәбә мәчеткә барыйк дип тәкъдим иткәнем бар. Ул әйтте, юк, мин бүген Айгөл янына кайтам, Айгөл белән авыз ачарга сүз биргән идем дип. Бу да үзенә күрә бер игътибар билгесе инде, әлбәттә. Әйе, бер сүзсез, бер сүзсез. Бик матур, бик матур. Дөресме? Дөрес. Ленар, дөрес җавап шушы булдымы? Әйдә сорарга да онытканбыз. Әйе, әйе, нәкъ шулай. Монда инде. Афәрин, сез әлеге уенны уңышлы гына үтеп чыктыгыз. Э, хөрмәтле Ленар, Айгел, тапшыруыбызның ахырында бер мәгънәле сорау әзерләдек һәм сездән инде мәгънәле җаваплар көтәбез. Беренче сорау, Ленар, шундый булар. Ураза синең өчен ул нәрсә? Бисмилләһ. Ураза минем өчен дигән сүз юк инде ул. Без әгәр дә э, дини як күзлектән караганда ул безнең өчен фарыз гыйбадәт. Әмма бүгенге көндә намаз укымаучылар арасында да, яулыксыз э, кызларыбыз арасында да ураза ул, э, әлхәмдүлилләһ, бик кереп китте. Аны тоталар. Теге мин ел саен ураза тотам дип, менә теге бер уйламаган кеше дә, мәчеттә күрмәгән кеше дә бүгенге көндә ураза тота башлады. Менә аларга да минем сорауны бирәсе килә инде, нәрсә өчен син ураза тотасың? Менә. Э, чөнки әгәр дә э, теге күп ел эчендә диндә булучылардан сорасаң, ул чыннан да алар өчен э, Раббыбызның бер рәхмәте, бөтен төрле гыйбадәт ул рәхмәт, шуннан башласак була. Ураза да бер рәхмәт. Менә шуннан шуның белән аңлата да алам инде. Шул дип шуның белән бетерә дә алам җавабын бер караганда. Ураза минем өчен ул рәхмәт. Ләкин нәрсә өчен рәхмәт, име? Э, беренчедән, Рамазанның бәрәкәте бар, эш, эшләр тәртипкә килә. Менә калганнарда ничектер, Рамазан аенда булган бәрәкәтне башка айда күргәнем юк. Рамазанда эшләрең ничектер җайга салына. Рамазанда Э, менә йокы тәртипкә килә. Гәрчә син азрак йокласаң да, тәравихтан соң кайтасың, иртәрәк торасың сәхәргә, ләкин менә ул синең йокың ничектер тәртипкә килә, э, эшләрен тәртипкә килә, мөгамәләт тәртипкә килә, э, гыйбадәтләрен тәртипкә килә, фикерләрең җайга салына, чөнки һәр вакытта да нәфесне, акылны тәрбияләргә кирәк ачлык белән. Гади көннәрдә дә. Һәм инде менә бу Раббыбыз өчен ач тору дип әйтик инде, аның рәхмәте бар. Менә шушындый тәртипкә китерү, ул синең тормышыңны җайга салу, менә бу минемчә зур рәхмәт. Айгөл, сиңа да шул ук сорау. Ураза синең өчен ул нәрсә? Әгәр дә бу сорауны моннан бер 4-5 ел элек бирсәгез, мин Рамазан ае, ураза тоту минем өчен ниндидер бер сихри момент, ниндидер аңлатып булмаслык эйфория хисе дип әйтер идем. Минем аны Ленарга да күп тапкырлар әйткәнем булды. Ниндидер менә аеруча көтеп алына торган бер вакыт дип. Инде билгеле бер моментта эшем шуның белән бәйле була башлагач, ул миңа җаваплылыкка әйләнде, өстәмә җаваплылыкка. Ул ниндидер йөк булып җилкәгә төшә башлады. Бу начар мәгънәдә түгел, монда һич кенә дә алай кабул итәргә кирәкми. Менә аерым бер мөһим момент булып шундыйга әйләнеп калды. Ә инде менә соңгы бер елда уйланып йөреп, шундый нәтиҗәгә килдем. Минем өчен Рамазан аенда ураза да ул ниндидер бер сихрилеген югалтты. Ул фарыз гамәлгә әйләнеп калды. Мин аны аңлыйм шулай икәнлеген һәм мин аны шулай кабул итәм. Мин аннан башка бернинди артыгын өмет итмим. Элек ул бәлки менә шул ниндидер нәрсәдер өмет итү белән булгандыр. Ә хәзер мин инде өмет итмим, мин аның минем җаваплылык һәм минем эшләргә тиешле эшем икәнлеген аңлап, йөрәгем белән шуны кабул иттем. Шуңа күрә менә шундыйрак җавап. Ул минем фарыз гамәлем, мин аны эшләргә тиеш һәм бер нәрсә дә өмет итмәскә тиешмен инде аның өчен. Мин монда инде әзрәк кенә бер шәрех тә биреп алыйм. Соңгы елларда без аны еш әйтәбез, газеталарга да язып чыгабыз. Без Рамазанга гыйбадәт кылмыйбыз дип. Менә бер шундый ни бар бит инде, бөтен кеше Рамазанны көтә, Рамазанда ниндидер чаралар үткәрә башлыйлар. Менә ничектер һәм Рамазаннан соң кеше шунда ук үзгәрә. Рамазан бетә, кеше үзгәрә. Бу инде бер хата. Мөселманның, мөселман теге этник мөселман булсын, биш вакыт намаз әһеле булсын, бу инде бер хата. Рамазан аенда кылына торган хаталар дип әйтәбез без аны. Менә имамнар ни өчен? Чөнки Рамазаннан курыккан кебек шулай да гөнаһ кылмаска мөмкин кеше. Тәмәкесен тотмаска мөмкин кеше. Рамазаннан курыккан кебек, Аллаһтан түгел. Менә шуңа күрә монда үзеңнең Раббыбыз белән элемтәңне тотсаң, дөресрәк тә булыр, чөнки менә имам Газалиның да китабында килә шундый бер сүз, өч төрле ураза бар ди, һәм инде беренчесе ул ди гади ураза, ашаудан, эчүдән тукталып торасың һәм якынлык кылудан. Һәм калган синең тормышың шундый ук. Икенчесе ди, ул әз булса да гөнаһлардан телләреңне саклау һәм башкалар. Ә өченчесе ул инде калеб уразасы дип әйтә. Күңелеңдә, йөрәгеңдә шул ук менә бу беренче, икенче дәрәҗә кала. Инде өченчесе Шуларга өстәп, синең йөрәгеңдә көн дәвамында да, ай дәвамында да Аллаһтан кала башка бер нәрсә юк. Менә бернинди әйбер юк. Һәм шул хис дәвам итә уразадан соң да, дип әйтик инде. Шуңа күрә инде менә бу именно Аллаһка тәвәккәл кылу. Я Раббым Аллаһ, бу синең менә биш вакыт намазын ничек үтибез? Нәкъ шуның кебек ураза да менә ул шундый шундый ук син кушкан гыйбадәт һәм мин аны синең ризалыгың өчен башкарам. Ә ифтар ифтар оештырыр өчен түгел, дуслар белән күрешер өчен түгел. Алар белән башка көндә дә күрешеп була. Башка көндә дә була андый әйберләрне. Ә без инде Рамазан дип әйтә, әйтәбез, как будто безгә Рамазан килә. Ә безгә Аллаһның бүләге килә. Рамазан ул Аллаһның бүләге дип кабул итәргә кирәк. Менә рәхмәт дип инде. Шуңа күрә инде без менә шул позицияне үзебездә Гаиләбездә дә тотабыз дип әйтәсе килә. Бик зур рәхмәт җавабыгыз өчен. Безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Әлеге тапшыруга килгәнегез өчен, тапшыруда катнашканыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Кабаттан исегезгә төшерәбез, хөрмәтле телевизор караучылар, безнең бүгенге тапшыруыбызда Хамматовлар гаиләсе катнашты. Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәтенең дәгъват бүлеге башлыгы Линар хәзрәт Хамматов һәм аның хәләл җефете, Хозур ТВ телеканалы алып баручысы Айгөл Хамматова. Кабат та рәхмәт, хөрмәтле кунакларыбыз, бүгенге тапшыруга килгәнегез өчен. Аллаһы бирса, шушындый матур очрашулар әле насыйп булсын иде. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Галәйкүм сәлам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруны караганыгыз өчен, безнең белән бергә булганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Ә без сезнең белән, иншаллаһ, киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз!